Сәлем дуслар, без бүген Казан Кремлінің манеж залында. Монда Қазақстан Милли музейінің күчмә күргәзмәсе урнашкан. Хәзер мин сезне күргәзмәнең иң кызыклы һәм иң төп экспонаты белән таныштырам. Бу күргәзмәнең төп экспонаты – алтын кеше. Аны Казак Тутанхамоны дип атыйлар. Ни өчен дисезме? Хәзер барысын да сөйләрмен. Бу кешенең кабере 1969 елда археологлар тарафыннан Алмата янында табыла. Тикшерүчеләр юлыккан каберлек үзенең байлыгы белән шак катырган. Курганда 4000-нән артык алтын бизәнү әйбере табылган. Бу кеше безнең эрага кадәр 4нче гасырда, ягъни моннан 2-3 мең ел элек яшәгән. Шушы табылдыклар нигезендә реконструкторлар каберлектәге кешенең киемен эшләгәннәр. Һәм музейда шушы каберлектә табылган кием элементлары белән дә танышып була. Дуслар, күз алдына китерәсезме? Бу бизәкләр безнең эрага кадәр 2-3 мең ел элек эшләнгәннәр һәм бүгенге вакытка кадәр сакланганнар. Археологлар каберлектә шулай безнең эрага кадәр 5нче гасырның рун язулы көмеш кәсә тапканнар. Игътибар белән карасаң, әлеге кәсәдә 26 билге сызылганын күреп була. Бу шифрны галимнәр әлегә шиша алмаганнар. Һәм шулай галимнәр фикренчә алтын кеше юлбашчы булган. Ләкин ул узак идәрә итмәгән. Аңа 18-25 яшь булган. Һәм тагын шунысы кызык дуслар. Алтын кешенең хатын-кызмы, иратмы икәне билгеле түгел. Дуслар, минем сезгә менә бу эшләнмә турында сөйлисем килә. Ул безнең эрага кадәр кедр агачыннан ясалган. Һәм игътибар итегез әле, шул вакыттан бирле аңа бер нәрсә дә булмаган. Ул чиремәгән дә, бозылмаган да. Бу эшләнмә табылган каберлектә суыткыч була. Аны борынгы кешеләр махсус үзләре эшләгәннәр. Ничек дисезме? Алар ташларны бер-берсе өстенә махсус формада тезгәннәр. Ташлар арасында бушлык калдырганнар. Шул бушлыкка су тулып, ул бозга әйләнгән. Шулай итеп суыткыч килеп чыккан. Димәк, борынгы кешеләр физика законнарын белгәннәр. Күргәзмәдә без шулай ювелир эшләнмәләр белән дә таныша алабыз. Шулай ук күргәзмәдә интерактив такта ярдәмендә без Казакъстанның тарихы белән дә таныша алабыз. Мәсәлән, Караганда өлкәсе. Менә бу интерактив экран ярдәмендә без төрле ювелир эшләнмәләр белән дә таныша алабыз. Алтын кеше дөнья буйлап сәяхәтен дәвам итә. Казанда ул 15 апрельгә кадәр булачак. Шуңа күрә күргәзмәгә ашыгыгыз, дуслар. Минемчә, башка халыкларның цивилизациясе, мәдәнияте белән танышу бер көнгә дә кумаучаламас. Бүгенгә сау булыгыз, дуслар.